Хәерле матур көн теләп дәвам итәбез. Әйткәнемчә, бүген иҗат һәм илһам көне. Язучы Виктор Гюго, мәсәлән, илһамланыр өчен алына бакырдан эшләнгән эт статуэткасы куя торган булган. Композитор Игорь Стравинский башында торган, бу аның фикеренчә аңа яңа идеялар бирә торган булган. Ә Бальзакка исә каты кәһвә илһам бирә торган булган. Ә бүгенге кунагыбызны нәрсәләр рухландыра һәм илһамландыра икән? Студиябызның кунагы Татарстанның халык рәссамы, республикабызның рәссамнар берлеге рәисенең беренче урынбасары Мөдәрис ага Минхаҗев. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, хөрмәтле Татарстан, хәерле көн Саба, хәерле көн Шәмәрдан. Беренчедән, мин сезне Мөдәрис ага бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Бүген шул хәллек истәлекле матур көн, илһам һәм иҗат көне икән. Менә белүемчә, сез бер дә ял итергә яратмыйсыз. Шундый озын яңа ел каникуллары булды. Ничек уздырдыгыз аларны? Эш белән мавыккансыздыр инде. Шуннан да bu бәйрәмгә без инде нык әзерләнеп килгән идек рәссамнар берлеге белән. Һәм шуннан да шундый зур уңышлар булгачыннан бәйрәмдә туганнар белән беренче көнне шуннан да инде 31 көнне өйдә балалар, оныклар белән матур итеп шәйләр эчкәннән соң икенче көнне уже мин сәгать 7-дә стаханада идем. Куанып бардым, кар йөреп, урамда бер кеше юк, чифчиста карга үзем эш салдым яңа елдан соң. Менә шул. Стаханага киттем, һәм шунда инде башлаган эшләрне бисмилла итеп дәвам иттем. Сез бит әле иҗат белән бергә җитәкчелек эшендә башкарасыз. Менә бу яңа 2022 елда нинди планнар куйдыгыз, нинди максатлар куйдыгыз үзегезнең алда? Шуннан да һәрберебез инде үткән елга рәхмәт әйтеп, исән калганыбызга куанып, яңа елга зур өметләр белән килдек. Өметләребез миңа калса тормышка ашар, чөнки минем аркамда дигән инде 300-гә якын рәссам. Аларның 7-се Тукай бүләге лауреаты, аларның 8-се халык рәссамы Россиянең, шуларның 42-се Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, 30-ы шуның Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Менә шундый зур кече коллектив белән шуннан да планнарыбызны инде тормышка ашырырга дип инде безнең эшләр башланды әлбәттә. Менә кичә без инде ратушада киләчәккә тәрәзә дип инде күргәзмәне элеп тә куйдык. Иртәгә шуны бисмилла итеп ачып җибәрәбез дибез. Анда 15 яшьтән алып студентларның 5-нче курсына кадәр балалар, яшүсмерләр катнашачак. Менә алга таба быел инде әйткәнебезчә ислам диненең 1100 еллыгы. Шул чарага багышлап безнең бик күп проектларыбыз, бик күп күргәзмәләребез инде планга кертелгән һәм шулар өстендә эшлибез дә. Менә мәсәлән, менә бу яңа елда иң куандырган әйтергән камын, ул да булса безнең 2 зур рәссамнар берлеге. Аның берсе Россия филиалы булса безнең Татарстаныбызда, икенчесе инде без Татарстан Республикасының рәссамнар берлеге. Biz менә берләшеп инде ислам диненең 1100 еллыгына багышлап бергә матур күргәзмә оештырабыз. Һәм шул күргәзмәне аннары соң Мәскәүгә алып барып, Мәскәүдә күрсәтәбез. Менә шулай итеп без бу елда көтмәгәнчә берләшергә уйладык һәм шуның өстендә ныклап эшлибез дә. Менә бу зур яңалык һәм безнең яңа елдагы иң зур уңышларыбыз дип саныйм. Һәм инде теге аерым булганда да аның зыяны юк кебек, чөнки без теге спорт шәкендәшлек кебек эшлидек, бер-беребездән уздырырга тырышып, бу безгә камилләшергә нык ярдәм итте, ике берлек булуының. Әмма ләкин без инде хәзер берләшеп, инде Россия күләмендә, дөнья күләмендә үзебезне тагын да танытырга исәпләрбез. Яңа нәтиҗәләр көтәбез. Әлбәттә, әлбәттә. Менә сез үзегезнең иҗатыгызда татар бизәкләрен төшерергә яратасыз. Һәм булай дип әйтәсез, татар бизәкләре океан кебек, аларның иге-чиге юк. Татар дөньясын чагылдырган менә картиналар иҗат итәсез. Менә берничә сүз белән генә безнең милли картиналарыбызга кагылышлы үзегезнең фикерегезне җиткерсәгез, менә алар нинди сүзләрдән торырлар иде? Шуннан да беренчесе инде ул миллилек, тирән профессионаллык һәм әлбәттә инде ихласлык, менә бу заук. Менә шул 3 сүз минемчә татар рәссамнарын күтәрә торган дөнья күләм. Инде мин хәзер менә шушы инде матур гына яшькә җитеп киләм.
Benim için bu samavurlar bilen tüveteli babaylar yoksa melekimin tilenerek kresim kile Tatarının milli kodu var. Ул менә җырлардагы бормалар кебек, аны шин татар булган кешегә тияшак. Һәм шуның менә өстендә инде берничә ел эшләгәннән соң мин куанам, теге эврика ветескилә мин таптым кебек. Чөнки менә шушы минизмнар җырдагы кидәге кебек татарда да бар икән шундый сәнгатьтә. Орнаментларда бигрәк ул күренә, шушы татарлыкны ача торган безнең бизекләребезнең тирәнлеге, аның мәгънәсе һәм аның матурлыгы. Киң җәмәгатьчелеккә җиткердегезме бу табышыгыз турында әйттегезме? Юк, бу тавыш турында миңа калса кешенең теге 100 мәртәбә әйткәнчә бер күрүе, минем Ходай язса, Кремльдә булачак октябрь аенда зур күргәзмә, менә шунда инде бөтенесе үчтемдә булачак. Ага, аңлашылды. Менә сез шул хәле ачык якты кеше кебек, шул ук вакытта мин ялгызлыкны яратам дип әйтәсез. Ялгызлык нәрсәләр бирә сезгә? Шуннан да менә кызыгай бер, мин менә кешеләрне яратам, тартылам, шуңа күрә дә инде мин безнең рәссамнар берлегендә теге замполит кебек, теге һәрберсенең чыраенда күрәм, бер шуын, шатлыгын күрәм, уртаклашырга йөгерәм. Әмма ләкин иҗат иткәндә ялгыз рәхәт икән. Менә чөнки ни өчен рәхәт? Туганнарым бар, гаиләм күстимәсен, субханалла, оныклар, алар булмаса, бәлки миңа бу менә шушы иҗат иткәндәге ялгызлык, бәлки мине басар, иман басарые. Әмма ләкин мине шушы, мине чорнап алган шушы мөхит идәге аныклар, балаларның һәрвакыт менә тәфсигулым Ришат әтиде миннән рухныклык алам ди. Бу бит минем өчен бәхет рухныклыгы. Бу бит инде безнең кулгалиләр, безнең дәрдмәтләрбез кебек кеше шәхесләр. Шуңа күрә кыйблабыз бар. Безнең үткәнебез бик бай, сәнгать турында әйтәсе килә, тарихка да әйтәсе килә. Һәм инде әлбәттә безнең үткәнне белгәннән соң менә вакыйгалар, Харис Абдрахман Якуповлар, шундый зур шәхесләр, менә алар миңа җитешми. Миңа аларның киңәшләре шуга җитми. Менә күргәзмәгә баргачыннан мин язып та куям, каясыз Харис абый, каясыз Бакыяга. Һәм менә шундый рәссамнарның китеп барулары шуннан да моңландыра әзрәк. Әмма ләкин карыйсың да менә шушы яшь җиткәченнән без аларны күрдек, аларның җатларын беләбез, һәм инде җаваплык миңа килеп төшә. Менә син нишләрин? Шуннан да менә шул аларның хәзинәсен белгәнгә күрә, без инде горур йөрибез, горурланып эшлибез, һәм әлбәттә уңышлар күзгә күренеп үсәләр. Һәм мин инде уйлавымча безнең рәссамнар берлеге Бакыяга каршында, Харис Якупов каршында кызармасы идем. Андый шәхесләр бит 100 елга бер генә тапкыр туа торган була. Менә шуңа күрә шундый үрнәкләрбез булгач, шундый илгеләр булгачыннан безгә аларга омтылу җиңелрәк һәм куанабыз. Шундый безнең тарихыбыз бар һәм шундый зур шәхесләр 100 елга бер туган шәхесләр булганнар. Безнең бу горурлык, безнең бу байлык. Яшьләр арасында, менә яшь рәссамнар арасында өметлеләр бармы бүгенге көндә? Бик күп. Менә мин шаккатам намазлы, тарихны тирән белә торган шуһәтле менә җитди рәссамнар килеп чыкты халкып хәзер. Мин алар белән аралашам, сокланам, кайчакны уйлап куям, менә бит инде 27 яшь рәссамга мәтәм бу Тукай бүләге зурлыгына җиткән шәхесләр. Алар үзләре гадиләр, алар инде безгә карыйлар аксакал кебек, әмма ләкин карап торам, менә мәсәлән алар яшендә мин алай булдыра алмыйм, чөнки алар югары уку йортларына Мәскәүдә, Санкт-Петербургда укыйлар. Кешеләр, но аларга җитеп бетми, менә шу безнең хәзер менә безнең булган менә шу байлыгыбыз, мирасыбызны, татарлыгыбыз җитеп бетми. Һәм инде шуннан да киңәшне бирәбез, аларны тыңлый, алар безне зурлыйлар. Ул акасы кешенең хөрмәтен күзеннән күреп була икән, менә сиңа карашын. Кемдер минем янымнан башын иеп китсә, димәк мин уйланырга тиеш. Авла кычаклап алып, о, Муларис абый дип ихластан, куангачыннан менә шатлык үзе бәреп чыга чишмә кебек. Менә шундый хәл. Сезне нәрсә белән илһамландыра бүгенге көндә? Бүгенге көндә менә яшерен батырны түгел, менә сәламәтлекдер. Шуннан да сәламәт булу бит инде бу Худайның кыдрәте, сәламәт сау. Менә урамнан барасың, менә итекләрне киеп кайчакын иртә белән сәгать 5-тә мин чыгып йөгерәм. Каршыгырды, менә кыралым әйтәм, сулаулары рәхәт. Менә шу тазалык безнең бит инде хадиятлашларыбыз, бүтән шәхесләребез Сабантуй батырлары булган. Алар бит гади генә теге зыялар булмаган, алар тирән эчтәлекле һәм физик яктан нык булып үскәннәр. Яшерен батырның түгел, миндә үскәндә капчык үземнән зуррак була иде. Бәрәң капчыкларын, күтигән капчыкларны түбән иде без инде, түбән ясына ташыдырыйк. Әтиҗәлләр улым күп салма дип әйтәләр. Ну, гайрәт ташып торган вакыт булган һәм Аллага шөкер әлдә шулай. Чөнки картаерга вакыт та юк, эшебез дә күп. И нык поддержка менә шу гаиләнең, рәссамнар берлегенең,
Татарстаныбыз менә кая барсак та куян дип сорасалар, Татарстан Казан дип шок каталар. Менә Словакиядә булдык. Анда без ди булдык Казанда ди, бу әкияти шәһәр диләр. Ничек гыруламыйсың? Менә шулай. Балачакка кагылышлы менә бер кичкенә хатирәне әйтеп киттегез. Ә минем белүемчә, сез күңелдә бик матур хатирәләр йөртәсез менә шушы нәкъ балачагыз белән бәйле. Бигрәк тә менә шушы кичкенә чактагы вакыйгаларны искә төшергәндә, искә алганда менә кайсылары иң беренчеләр булып күңелегезгә килә? Рәхмәт, шуннан да бу балачак дигәннән иң беренче чиратта моңлы вакыт искә төшә. Чөнки мин менә хәзер инде 70-кә җиткән ир-ат кеше буларак, мин һаман да үземнең яшьтәге апаларга борылып карыйм да, минем әни шулай булыр иде. Мин чөнки әнине хәтерләмим. Аның менә нурлы йөзе, аның теге туган шундый матур йөзләре минем улы апама, Рәшидә апама кагыла. Ул нәкъ минем әнием кебек шундый булган. Яшерен батырын түгел, әти эш сугышын үтеп, фин сугышын. Бик ватан сугышы немецлар белән менә фашист. Аннан соң японнарны җиңеп кайткан шәхес, ул бит инде рульдә, машинада, полуторка дибез. Шунда беренче фронтка тиеп бара снарядлар, кайтканда теге яралыларны, үлгәннәрне тиеп кайта бит инде. Һәм шушы снаряд килгән машинасына кичкенә генә осколок тисә, чигендә таба алмыйсың. Менә шушындый батыр егет кайткашыннан Шәмәрдәндәге тимер юлны чыкканда 18 яшьлек бер кызны күреп хайран кала. Теге кара толым билдән узып төшкән. Һәм ул кыз баланың юлны ашып, тегесен күтәреп, теге үткәрү машинаны үткәрүен күреп, әти туктап кала даже. Арттан теге машиналар тавыш бирә. Шундан гына кузалып, менә шулай үлеп гашык булып, кайталар Саба районы, Балтач районы Түбәнкенәгә, әтисенә таныштыра, әни белән, әби белән. Шунда бабайның бусы, улым, бу кыз баланы фәрештәне рәнҗетсәң, гомер иткәндә мин риза бәхил түгел дигән сүзләре әти әйткәне бар. Һәм шушы шактый гына яшәгәченнән миңа 3 яшь булды микән, мин хәтерләмим бит, менә шул 3 яшь тирәсе әни үлеп киткәченнән әти дә үзе кабырга төшеп, мине дә шунда җирләгез дип аваз сала, бит дүрт бала без. Аны сорап чыгалар, Мөхиттин, син нишисең, синең бит әле монда балаларың дип. Менә шундый әйберләр хәтергә кереп калган, аны монсы моңлысы инде монсы. Һәм бәхеткә мин үземне үгәни белән яшәгән кебек санамыйм. Минем бәхеткә әниемнең әнисе, әтигә димли Факиһә дигән Ильяс кызын, шу хәтле мәрхәмәтле булса да була икән кеше, үзе капмыйчы безгә кабып. Үзе җылы киемче безгә киемнәрне ямап, менә кисәт ямап дигәннән. Ямаган әйберләр шу хәтле җылтадыр киемне. Менә ул ямаган, ул шундый нәфис белән нәфис дип ямыйдыр ие. Бер нинди теге ялы да юк, энем генә тәбрисене, менә исемле бит, мин мәдәрис тәбрис, ничек тапса беләләр бит. Тәбрисең әйткәне бар, мин сине киемне киеп үстем дип. Вот менә шундый хәлләр без инде шуннан да безнең аша ягыннан яхшы булды. Ямаулы киемнәр булса, алар чиста иде, пөхтә иде. Һәм әлбәттә мин рәхмәтле Шәмәрдәнемнең укытучыларына, алар нык белем биргәннәр. Нык гыйлем биргәннәр һәм шуны һаман менә исти бара мин хәзер куанам. Ул сәнгать өлкәсендә дисеңме, ул тормыш академиясен үтеп киләбез. Барсында да шушы әниләрнең, әтиләрнең, укытучыларыбызның биргән тормыш гыйлеме шу хәтле ярдәм итә һәм үземне шулай горур иттер шулар. Мөдәррис ага, шундый матур хатирәләр. Без сезгә уңышлар телибез. Менә үзегезгә иҗатчы буларак та, рәссам буларак та, һәм инде җитәкче буларак та шушы алдыгызга куйган максатлар барса тормышка ашсыннар инде. Ә инде бүгенге көнне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә сезгә. Алдагы көннәрдә очрашып торган насыйп булсын үзебезгә. Амин, шулай булсын. Сәлам Шәмәрдән.